Исәнмесез укучылар? Төньяктан көньякка дип аталган дәресебезнең практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Сезгә зоология станциясында хайваннарның кайсы табигый зонада яшәвен атарга кирәк. Кит, гүзәл булан, поши, лемминг, төньяк буланы, тупик, селәүсен һәм йомран. Дельфин, карсак, көртлек, колаклы керпе, изге скоробей, тюлень. Табигый зоналар: арктик шүлләр, субтропиклар, тундра, шүлләр, урман зоналары, далалар. Укучылар, хәзер җавапларыгызны тикшереп чыгыгыз. Хаталарыгыз калмадымы икән? Ботаник станциясында укучылар, мин сезгә үсемлекләрне танырга тәкъдим итәм. Утраулардагы ташларда үскән юшкынга охшаган үсемлек. Киң, эре яфраклы, бик зур агач. Кабан дуңгызлары тиеннәр бик яратып ашый. Тайгада үсүче ак чыршы. Җиләкле тиле. Шүлнең иң файдалы үсемлеге. Себерке сыман, тар яфраклы, йомшак чәчле үсемлек. Хәзер укучылар, дөрес җавапларны барлап үтик. Утраулардагы ташларда үскән юшкынга охшаган үсемлек ул лишайниклар. Киң, эре яфраклы, бик зур агач, кабан дуңгызлары һәм тиеннәр бик яратып ашый. Имән. Тайгада үсүче ак чыршы ул пихта. Җиләкле тиле дип без нарат агачын атыйбыз. Шүлнең иң файдалы үсемлеге кумлык сылысы. Себерке сыман тар яфраклы, йомшак чәчле үсемлек ул кылган. Хәзер укучылар, сезгә контурлы картада Россиянең табигый зоналарын төрле төсләр белән билгеләп үтәргә кирәк. Әгәр дә хаталанабыз дип уйласагыз, Россиянең табигый зоналар картасына мөрәҗәгать итә аласыз. Алдагы бирим. Сүз кайсы табигый зона турында бара? Уйлап китик. Кайсы зонада мәңгелек кар һәм боз патшалык итә? Эрбит шипшыгы нәрсәсе белән кызыклы? Ул кайда яши? Кыргый төньяк буланы кайсы зонада яши? Кайсы зонада яңгыр да вакытында яуып, җил дә вакытында исә ала? Иксез, шиксез далалар кайсы зонага туры килә? Скоробей коңгызын нәрсә белән тиңләгәннәр? Ул кайсы зонада яши? Абрикос, банан, хөрмәләрне кайсы зона безгә бирә? Хәзер укучылар, әйдәгез дөреслекне тикшерик. Сезнең өчен, укучылар, соңгы 5нче бирим. Тестка дөрес җавап бирик. Беренче сорау. Поляр балкышы кайсы зонада күзәтелә? А. Тундрада. Б. Арктик шүлләр зонасында. В. Дала зонасында. Дөрес җавап Б. Арктик шүлләр зонасында. Икенче сорау.
Болан көтүләре кайсы зонада үрчетелә? А. Тундрада, Б. Урманнар зонасында, В. Субтропиклар зонасында. Дөрес җавап ул тундрада. Алдагы 3нче сорау. Кайсы зонада бер яктан диңгез җылыта, икенче яктан таулар салкын җилләрдән саклый? А. Урман зонасы, Б. Субтропикларны, В. Чүлләрне. Дөрес җавап ул субтропикларны. Күп еллык туңлык катламы кайсы зонада? Далада, катнаш урманда, тайга урманнарында. Дөрес җавап тайга урманнарында. 5нче сорау. Поляр көннәр, поляр төннәр кайсы зоналарда күзәтелә? А. Арктик чүллекләр һәм тундрада, Б. Катнаш урманнарда һәм тайга урманнарында, В. Чүлләр һәм далаларда. Дөрес җавап А. Алдагы сорау. Без яшәгән территория кайсы зонага керә? Субтропиклар, тайга урманнары, катнаш урманнар. Без яшәгән территория ул катнаш урманнар зонасына керә. 7нче сорау. Кайсы зонада көтүлек җирләрен алмаштырмаган очракта табигатькә куркыныч яный? А. Дала, Б. Чүлләр, В. Урманнар. Дала зонасында. Кайсы зонада көннәр чамасыз эссе, төннәр салкынча була? Субтропикта, далада, чүлләрдә. Дөрес җавап чүлләрдә. Кайсы зона гүзәл табигаты, ял йортлары, җиләк-җимешләргә аеруча бай булуы белән аерылып тора? Урманнар, далалар, субтропиклар. Дөрес җавап ул В. Дөяләр кайда яшәүгә җайлашкан? Арктик чүллекләрдә, чүлләрдә, далаларда. Дөяләр безнең чүлләрдә яшәүгә җайлашкан. Укучылар, бу дәрескә әзерләгән биремнәр тамам. Һәр кеше үзенең туган җирен, аның табигатын белергә тиеш. Моның өчен сездән тырышлык һәм сабырлык сорала. Бу дәрестә сез үзегезнең белемнәрегезне күрсәттегез. Алга таба да бергәләп файдалы эшләрбез дип өметләнәм. Сау булыгыз!